Республикасының Костанай шәһәренә булган сәяхәтебез белән дәвам итәбез. Қалада барлыгы 4500-гә якын татар яши. Җирле ватандашларыбыз арасында бер гасырны вакларга әзерләр дә бар. 100 яшенә якынлашкан милләттәшләребез шаукымнар аша үткән тере тарих чыганаклары. Бүген исә гасыр яшьтәшләре тыныч һәм бәхетле тормыш алып бара. Җирле милләттәшләребезнең озын гомер серләрен Таңсылу Насыйрова белеп кайтты. Фәхриева Әдибә Харрас кызы тамырлары белән Бөгелмә районы Кәрәкәшле авылыннан. Ул 1921 елны атаклы муллалар нәселендә дөньяга килә. Әдибә ханымга бары 9 яшь булганда дәүләт үзгәрә. Мәчетләр җимерелә, дин әһелләре куыла башлый. Әдибә ханымның мулла булган әтисе дә кулга алына. Бары бер намаз укыган өчен аны төрмәгә ябалар. Шунда Харрас мулла һәлак була. Әдибә Харрас кызы гомере буе Татарстанда яши, данлыклы математик укытучысы була. Бары 70 яшы тулгач кына кызы аны Костанай шәһәренә алып килә. Мулла семьясы булып яшәдек инде, хукуксыз булдык. Менә шул демократия булгач 91 елда гына безгә хукук бирделәр. Всю жизнь бесправная булдым. Күп михнәт чигәргә туры килсә дә, Әдибә ханым йомшак күңелле һәм көчле рухлы кеше. Үзенең үткән хатирәләрен дә ул елмаеп кына искә ала. Тормыштан тәм табып яши белә ул. Яшәүнең сире тормышны яратуда. Менә тормышны яратып, шул нинди положение булсаң да шуннан выход табып, инде кеше белән аралашып яшәүдә. Мин бер кайчан кимсене үземне үзем кимсетеп яшәмәдем. Костанайда тагын бер гасыр яшьтәше гомер итә. 1921 елны Бикмөхәммәтова Әнвәр Ширяздан кызы Кырган өлкәсенең Зверноголов авылында туа. Соңрак гаиләсе белән Костанай өлкәсенә күчеп килә. 1933 елны Әнвәр ханымның әтисе Ширяздан әфәнде кулга алына һәм халык дошманы буларак аны атып үтерәләр. Бары 1956 елда гына Бикмөхәммәтовларга намус исем кире кайтарыла. Мине үземнең яшәгән гомеремә укымыйм, Худайга шөкер, бик матур күңелле тормыш белән тордым. Торган тормышымны күңелле дип саныймын. Эшчән булдым. Эштән авыр булсын, җиңел булсын, эштән отказывать иткәнем юк. Вот. И башкаларга да теләк телим, хезмәтне гадел эшләргә. Әнвәр ханым гомере буе шәһәр күләм салымнар бүлегендә хисапчы булып хезмәт итә. Бүген исә ул лаеклы ялда булса да телевизордан һөнәренә файдалы тапшыруларны гына карый. Телевизорда погода, курс долларга кайгырып утыра, тышама курс, манама курс. Әнвәр Ширяздан кызы гомергә хәрәкәтчән була. Шуңа күрә көнгә бер тапкыр булса да, урамның бер чатыннан икенче чатына йөреп, саф һава сулап керергә ярата. Алыма баксына кирсам, олыма кирәк үзәргә. Нинди сабырлыклар кирәк, сине күрми түзәргә. Тәмле телне кызганмыйча үзара тату һәм тыныч күңел белән яшәсәң, тормышны яратсаң, эшкә батыр булып тугры хезмәт итсәң, үз чамаң белән туклансаң һәм хәрәкәтләнсәң, озын гомернең сер капчыгын мөгаен шишеп тә буладыр. Таңсылу Насыйрова, Татарлар, Костанай шәһәре, Казакъстан.